Бүгін 14 декабрь сәуде дағи деп танылған Әхмәт Вәли Мәңгер, РСФСРның от қазанған шахтері Ғамиржан Исламхожин, Татарстанның халық артисті Әнәз Ғалиуллин, язучы шағирлер Сирен Батыршын, Нур Әхмәдиев кебек күренекле татар шәхестәре дөньяга килгән көн. Декабрь айында шулай ук татар әдәбиятының классигі Хәсән Туфанның туган көне уңаеннан да төрле чаралар үткәрелә. Созвездие йолдызлык арт резиденциясендә Хәсән Туфан тормышына багышланган «Свет далекой звезды» спектакль премьерасы тәкъдим ителде. Тулырак алдағы язмада. Премьерага чакырылган кунаклар арасында Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры Тимур Сөләйманов та бар иде. Кайсыгызның улы җылы бәйгесе бар. Туфан яшәсен йолдызлык. Бәйрәм. Сәхнә әсәре татар әдәбияты классигы Хәсән Туфан тормышы һәм иҗаты аша репрессиялардан зыян күргән барлык иҗат әһелләренең язмышын чагылдыра. Яшьләрнең вакыт белән сыналган шәхесләр иҗаты белән танышу, өйрәнү мөмкинлеге бик мөһим бүгенге көндә. Әлеге спектакль татар мәдәнияты хәзинәсенә безнең керткән бер өлешебез булыр дип ихластан хис-тойгыларын белдерде үзәк директоры. Дело в том, что сегодня Республика Татарстан и вся элита татарская и великий культурный код великой татарской культуры. Этот день был осчастливлен 121 год назад, 9 декабря, мир подарил этого величайшего поэта. Это великий сегодня памятник великому татарскому поэту. В день его рождения мой отец Александр Рамазанович Туманов делал последнюю книгу, вместе они 2 года дружили, его последнюю книгу лирики. Работы отца хранятся в музее в Аксубайском районе великого поэта. Это дань всем нашим предкам. Әсәрдә татар шагыйренең тормыш фактларда тамашачыга төгәл җиткерелә. Хәсән Туфан шигырьләре әлеге спектакльдә зур роль уйнавын ачыклый куючы рәссам. Фотографияларында күрдем, ул вакытның ниндидер иске фотоларында күрдем, әбиемнең, бабамның фотолары искә төште. Шуларны материал буларак кулландым. Иң беренче булып пьесаны укыгач, күз алдыма ай килде. Күк йөзендәге ай, йолдызлар. Хәсән Туфан язмышын укытучы буларак та, әтиемнең язмышы шагыйрьнеке белән бик охшаш булганлыктан да яхшы беләм. Чөнки әтием мәктәптә директор булып эшли, өстәвенә мулла гаиләсеннән ди, Энҗе ханым Даутова. Минем әти дә репрессированы, мин шундый гаиләдән. Шуның өчен аермача миңа аның язганнары, аның тормышы миңа бик тә якын. Үрнәк ул. Ни хәтле кыенчылыклар күрсә дә сынмаган. Кеше булып кала алган. Шул елларны әтиемнең репрессиягә эләккән еллары да күз алдыма килеп басыр дип уйлап, шуның өчен мин аны килдем бүген монда карарга. Спектакль рус телендә бара, киләчәктә татар телендә дә күрсәтелер дип ышандыра иҗат төркеме. Алия Галиуллина, Ире Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.